Көкләр патшалыгы ул вакытта менә нәрсәгә охшар. Күз алдыгызга китерегез. 10 кыз кулларына яктырткычлар тотып кияү каршыларга чыккан. 5-се ахмак, калган 5-се исә акыллы булган. Ахмаклары яктырткычларын алганнар, май алмаганнар. Акыллылары исә яктырткычлар белән бергә чүлмәкләрдә майда алганнар. Кияү тоткарланганлыктан кызлар йокымсырый башлаган һәм йоклап та киткәннәр. Төн уртасында кияү килә, аны каршыларга чыгыз дип кычкырган тавыш ишетелгән. Шул вакытта бөтен кызлар уянып китеп, яктырткычлары яхшырак янсын өчен аларны рәтләгәннәр. Ахмаклары акыллыларга: "Безнең яктырткычларыбыз сүнә, безгә бераз май бирегезче" дип әйткәннәр. Акыллылары: "Юк, безнең май бөтен безгә дә җитмәс. Иң яхшысы сатучыларга барып, май сатып алыгыз" дигәннәр. Әмма алар сатып алырга дип киткән арада кияү килеп җиткән. Кияүне каршылау өчен барын да әзерләп куйган кызлар аның белән бергә туй мәҗлисенә киткәннәр һәм алар артыннан ишек ябылган. Аннан соң калган кызлар да килгәннәр. "Әфәнде, безгә аш әле" дип әйткәннәр алар. Ләкин ул: "Хак сүз сезгә әйтәм, мин сезне белмим" дип җавап кайтарган. "Шуңа күрә уяу булыгыз, сез бит көнен дә, сәгатен дә белмисез" диде Гайса. Ул вакытта булай булыр. Бер кеше чит илләргә киткәнче хезмәтчеләрен чакырып алып, аларга үзенең милкен ышанып тапшырган. Һәр кайсына сәләтенә карап, берсенә ул 5 талант, икенчесенә 2 талант һәм өченчесенә 1 талант күләмендә акча калдырган. Үзе китеп барган. 5 талант алганы шунда ук эшкә керешеп, тагын 5 талант казанган. 2 талант алганы да шулай ук тагын 2 талант казанган. 1 талант алганы исә китеп хуҗасының акчаларын яшереп җиргә күмеп куйган. Күп вакыт үткәннән соң хезмәтчеләрнең хуҗалары әйләнеп кайткан һәм алардан хисаплашуларын таләп иткән. 5 талант алганы тагын 5-не китергән. "Хуҗам" дигән ул, "Син миңа 5 талант бирдең. Кара, мин тагын 5-не эшләп таптым." Хуҗасы аңа булай дигән: "Яхшы эшләгәнсең. Син яхшы һәм ышанычлы хезмәтче. Кечкенә эштә син ышанычлы булдың, мин сиңа зурысын йөкләрмен. Килеп, хуҗаңның шатлыгын уртаклаш." 2 талант алганы да килеп: "Хуҗам, син миңа 2 талант бирдең. Менә мин тагын 2 талант эшләп таптым" дип әйткән. Хуҗасы аңа булай дигән: "Яхшы эшләгәнсең. Син яхшы һәм ышанычлы хезмәтче. Кечкенә эштә син ышанычлы булдың, мин сиңа зурысын йөкләрмен. Килеп, хуҗаңның шатлыгын уртаклаш." Инде 1 талант алганы килеп әйткән: "Хуҗам, мин синең каты бәгырьле кеше икәнеңне белдем. Үзең чәчмәгән җирдә урасың, утыртмаган җирдә җыясың. Мин синнән курыктым һәм акчаңны җиргә күмдем. Менә алар, ал үзеңнең акчаңны." Хуҗасы булай дип җавап кайтарган: "Яраксыз һәм ялкау хезмәтче. Үзем чәчмәгән җирдә уруымны, утыртмаган җирдә җыюымны белдең. Сиңа акчаларымны әйләнешкә кертергә кирәк иде. Мин әйләнеп кайткач, үземнекен табышы белән алган булыр идем." Шуннан хуҗа сүзен дәвам итеп: "Аңардан 1 талантны алыгыз да 10 таланты булганга бирегез. Чөнки кемдә бар булса, аңа тагын бирелер һәм аның артыгы белән булыр. Кемдә юк икән, аның булган нәрсәсе дә тартып алыныр. Бу булдыксыз хезмәтчене тышкы караңгылыкка чыгарып ташлагыз. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр" диде. Әдәм угылы үз даны һәм барлык фәрештәләре белән килеп, шөһрәтле тәхетенә утырачак. Барча халыклар аның хузурына китерелер. Ул көтүче сарыкларны кәҗәләрдән айыргандай, кешеләрне икегә айырачак. Сарыкларны уң ягына, кәҗәләрне исә сул ягына бастырыр. Шунда уң ягында торучыларга патша: "Килегез, атамнан фатиха алганнар,
Dünya yaratılgan gündən biрле sizning için әзерләп куйган патшалыкны мирас итеп алыгыз. Аш идем, ашаттыгыз. Сусаган идем, ишерттегез. Мусафир идем, сыйыныр урын бирдегез. Ялангач идем, киендердегез. Ауру идем, кайгырттыгыз. Зинданда идем, яныма килдегез дип әйтер. Шунда тақвалар, Хакимебез, синең аш булуыңны күреп без кайчан ашаттык, сусаганыңны күреп кайчан ишерттек. Синең мусафир булуыңны күреп кайчан сыйыныр урын бирдек. Ялангач булуыңны күреп кайчан киендердек. Авырганыңны һәм зинданда утырганыңны күреп кайчан яныңа бардык дип сорарлар. Патша аларга җавабында, сезгә хак сүз әйтәм. Кичкенә туганнарымның берсенә нәрсә генә эшләгән булсагыз да, миңа эшләгән буласыз дип әйтер. Аннан соң ул сул ягында торучыларга әйтер: "Китегез янымнан, ләгънәт төшкәннәр. Иблискә һәм фәрештәләренә билгеләп куелган мәңгелек утка барыгыз. Чөнки аш идем, ашатмадыгыз. Сусаган идем, ишертмәдегез. Мусафир идем, сыйыныр урын бирмәдегез. Ялангач идем, киендермәдегез. Авырганда һәм зинданда утырганда яныма килмәдегез." Шунда тегеләре дә: "Хакимебез, без кайчан аш булуыңны, сусауыңны, мусафир, ялангач, авыру булуыңны, зинданда утыруыңны күреп, сиңа ярдәм итмәдек" дип сорарлар. Шул чакта ул: "Сезгә хак сүз әйтәм. Бу кичкенә туганнарымның берсенә эшләмәгән нәрсәне миңа да эшләмәдегез." Алар мәңгелек җәзага, тақвалар мәңгелек тормышка юнәләчәк.